Укучылар, урта гасырларда фәнни ачышлар һәм ойлап табулар диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Тәкъдим ителгән терминнарга аңлатмалар бирегез. Дөрес җавап. Домна, эретү мише, астролябия, корапларның кайдалагын билгеләүче прибор. Цирюльник, чәч тараш, каравелла, җилкәнле көймә дигәнне аңлата. Икенче бирем. Текстта тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес җавап. Каравеллаларда ерак диңгез сәяхәтенә чыгып китү мөмкинлеге туа. 1492 елда Генуя диңгез сәяхәтчесе, испан корольләрендә хезмәттә торучы Христофор Колумб Кариб диңгезе тирәсендә Американың яр буе утрауларына кадәр барып җитә. Өченче бирем. Текстта төшеп калган сүзләрне куеп, җөмләләрне языгыз. Дөрес җавап. Европа борынгы заманнан цивилизация җитләтеп үткән табигать шартларын мирас итеп ала. Урта гасырларда алар сизелерлек үзгәрә. Халыкның артуы авыл һәм шәһәрләрнең артуына да китерә. Авыллар һәм бигрәк тә бик нык үсеп килүче шәһәрләр төзелеш материалы беренче чиратта агачка мохтаҗлык кичерә. Шахталарны җимереп төшүдән агач өрлекләр, вертикаль трәкләр саклый. Дүртенче бирем. Көндәлек тормышта сез урта гасырлар кешеләре уйлап тапкан нинди техник казанышлардан һәм фәнни ачышлардан файдаланасыз? Шул хакта кыскача инша язарга. Укучылар, урта гасырларда фәнни ачышлар һәм уйлап табулар диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз.